1990 елның августында кабул ителгән суверенитет декларациясеннән соң Татарстан үзенчә бер бушлыкта кала. В государственном суверенитете Татарской Советской Социалистической Республики. Бер яктан, татарлар өчен декларация ул зур рухи этәргеч, лаеклы киләчәккә, милли яңарышка өметләр, әмма Мәскәүдәге Горбачев та, Ельцин да татарларның иреклеккә омтылуын теләми. Аны күрмәмешкә салышу юлын сайлый. Казанга бу вазгыятны үзгәртер өчен уңай мизгел 1991 язында туа. Горбачевка каршы көрәшкән Борис Ельцин үзе Русия президенты итеп сайланырга була. Тавыш бирү 12 июньгә билгеләнә. Әмма мөстәкыйльлек өмете уянган татарлар арасында Татарстанга үз президенты кирәк дигән караш ныгый башлый. Өстәвенә, язучы Бәйрәмова җитәкчелегендәге бер төркем активист суверен Татарстанда Русия сайлавын үткәрүгә кискен каршы чыга һәм сәяси ачлык башлап җибәрә. Татарстан парламенты башта Русия президенты сайлавын Татарстан җирендә федераллар түгел, Татарстан хакимияте үзе генә оештыра дигән карар чыгара. Аннары Татарстанда президент постын булдыру турында махсус канун кабул итә һәм соңрак гомумән республика халкын Русия президентын сайлауда катнашмаска инди. Яңа урынга барлыгы 4 кеше сайланырга тели. Әмма шулар арасыннан моңа кадәр парламент рәисе булган Шәймиев кенә ярышка катнашу өчен таләп ителгән 200 мең имзаны җыя ала. Шулай итеп, беренче сайлау альтернативасыз уза. Тавыш бирүне Русия сайлауы көненә, шул ук 12 июньгә билгелиләр. Русия президентын сайларга теләгән кешеләр өчен тавыш бирү мөмкинлеген калдырсалар да, анда сайлаучыларның 36% гына катнаша. Ә менә Татарстанның беренче президентын сайлауда бу сан 63,5 була. Шәймиев тавышларның 70-тән артык процентын казана. Шунысы кызык, тавыш биргәндә Шәймиев үзе Русия президентын да сайлый. Ә менә аның белән килгән җәмәгате Сәкинә Шәймиева Татарстан президенты өчен генә тавыш бирә. Шәймиев моны аңа бер президентта бик җитә дип аңлата. Русия сайлавында көтелгәнчә Ельцин җиңә. Инде Татарстанның да үз президенты булуы һәм аның туры халык тарафыннан сайлануы Казанның Мәскәү белән сөйләшүләрендәге позициясын шактый ныгыта. Татарстан Горбачев планлаштырган яңа Совет конфедерациясендә союздаш республика булу өчен көрәшә башлый. Тик хакимияттән бик китәргә теләмәгән иске Совет номенклатурасы тагын 2 айдан соң Мәскәүдә фитнә оештыра. Шуның нәтиҗәсендә Советлар берлеге тәмам таркала. Әмма монысы инде башка тарих. Азатлыктан аерылмагыз.